Түнгі шәһәрне мин саклаячакмын. Юлия, ми бит бу. Яшьлегем чишмәләре җырлыйсың бүген. Минем яраткан җырларымның берсе. Бу рәхәт дуэтларының берсе. Трио. Төшермә. Ассаламу алейкумнар. Календарга октябрьнең 30 числосы матур гына кирде дә утырды. 30 октябрь Ләйсән Гимаева белән Булат Байрамовның ортак шундый бер матур ир плюс хатын дип аталган концертлары. Җәмәгать, мин әлеге репортажга без инде сәхнә артын төшерәбез. Мин аңа әзерләнеп килмәдем. Кит инде, синең кашанда булса әзерләнгәнең бармысың дип сорарсыз сез миннән. Бар. Малей дип җавап бирермен мин. Җәмәгать, башлап карыйк әле. Нәрсәләр килеп чыгасын сез хәзер үзегез күрерсез. Мин алдан ук әйтеп куям, бу бик тә рәхәт дуэтларының берсе. Мин инде нәрсә турында сөйләгәнемне беләм, аңлыйм. Шуңа күрә рәхим итеп карагыз әле. Әлеге сәхнә арты, алды, кырые, өсте, астын карап китегез инде шунда ярыймы? Киттек җәмәгать. Бу күрәсезме, репер үзенең яңа синглын әзерли. Битларын күрәсезме? Цик-цик-пык-пык-пык-цик. Түнге шәһәрне мин саклаячакмын. Готымны караганыңыз бардыр бит Бэтменны, әйме? Аны күрәсезме? Ярканат мен. Татарчасы шулай була бит инде аның. Ярканат мен. Төшермә. Biraz җиңеләйтик әле, менә бу нине вазгыятны әзгенә. Нинди сораулар ишетергә теләр идең син, дустым? Әлеге вакыт. Сезнең әнием дигән җырның клипы кайчан чыгачак? Сезнең әниемнең дигән җырының клипы кайчан чыгачак? Аны инде әллә кайчан чыгарга тиеш иде. Чөнки просто безнең видеомонтажер ширләп китте. Температура, больничный һәм башкалар дип миңа һәр көн шуны сөйли. Һәм инде икенче сорау, нинди сорау ишетергә теләр идең син? Безнең гүзәлем белән яңа дуэт кайчан чыгачак? Сезнең гүзәлең белән яңа дуэт кайчан чыгачак? Менә кичә генә бик яхшы, бик кыйммәтле дуэт сатып алдык. Аның исеме ничек? Кара Орман ничек? Юк, Кара Орман түгел, аның алдында. Хисен Кара Орман, твои чувства. Хисен Кара Орман. Әйе. Бу бит шәп. Һәм Өченчесе кайчан туктыйсың? Салават. Без инде күптәнебезне борчыган бер сорау. Әле күптәннән сорау килгән инде. Кайчан туктыйсың? Менә монда хәтле плеш чыкты, хәзер туктады, вот собственно говоря, шул. Юлия, ми бит бу. Әйдәгез, мин марттан. Хәзер безнең артистларыбыз менә хәзер берничә мизгелдән башлап җибәрә үз концертларын. Алар инде менә Ана күрәсезме аны? Карагыз. Менә бик матур, әзерләнәләр инде. Субханалла. Яшьлегем чишмәләре җырлыйсың бүген. Минем яраткан җырларымның берсе. Гомумән тегене бүтән җырчылар арасында дип сөйләп алганда инде. Бу бит топта, беләсең, аңлыйсыңмы? 10 җыр арасын, 10 җыр бар шул топтаймы? Шуларның берсе яшьлегем чишмәләре. Валлаһи, Әмин Исламов, ничек концерт? Концерт искиткеч һәр вакыттагыча. Бу бит инде гади генә клиентлар түгел, бу безнең күршеләребез, бу безнең яраткан хезмәттәшләребез, бергә башлаган, бергә дәвам иткән, бергә яшәгән, бергә тормыш корган, бергә тормыш иткән гаилә дусларыбыз. Менә бу кеше. Беренче концертны алып барган иде. Сине мактыйм. Син бу концертта кем буларак катнашасың әле? Бу концертта мин режиссер буларак катнашам. Шуңа күрә миңа бик ошый, бик әйбәт. Сәхнә артында утырам, миңа да бик ошый. Менә бит. Димәк, сәхнә артында утырган кешегә ошый икән, димәк, яхшы концерт карый ул. Әйе. Ниһаять, мин сезне тоттым. Минемчә, иң рәхәт дуэтларның берсе, ләкин монда шуны düzeltмә кертәбез, әйе. Дуэт идегез, әйме? Кисәк кенә шулай триога әйләндегез дә куйдыгыз, әйме? Карагыз әле, бәлкем тиздән сез бит инде күбәясез, зураясыз гаиләгез, бәлкем тиздән квартет булыр, квадратет. Бик мөмкин. Квинтет булса да мин каршы түгел. Без гаиләдә бишәү, квинтет булса да, әбиләр җырламас инде, әбиләр җырласа секстет, септет та булыр иде. Шуңа күрә квинтет булса мин бик риза. Таңсылы, сине мәҗбүрләделәр әле җырчы булырга? Конечно, нет. Юк инде. Мин бәләкәй
бәләкәй чактан җырчы буласым килә иде минем. Ләкин мин аны әйтми идем. Менә карале, бәлкем син башка профессияны итен сөйләгәнсыңдыр. Менә әтиң әниң сиңа юк, анда бармыйсың, менә җырчы буласың дигән. Тагын нәрсә ошыйсың? Ю, минем тагын бик нык телләр өйрәнәсем килә. Әйе. Полиглот буласың килә инде син. Полиглот. Әйе, әлбәттә. Әйе, лингвист. Ләкин җырларга мин үзем яратам, бик нык яратам. Әти белән әни миңа бер нәрсә дә әйткәннәр юк аларның. Карагыз әле, ир белән хатын дип аталаймы? Концертыгыз бу ничәнче ел подряд елда бара бит инде, әйме? 16нчы ел. Аның исемен үзгәртергә теләмисезме? Юк, аның бар бит инде ир плюс хатын анда. Аннан булды ир башта хатын плюс ир, аннан ир плюс хатын булды. Аннан ир плюс хатын 3-0, 3 бала тугач, 3 бала тугач 3-0 булды. Менә монысының бар янсың исеме бар, төпчек бейтә дигән. Аның шундый кушымтасы да бар, төпчек бейтә. Ну монда әйе монысының. Шулайрак бар яның исеме. Уңышлар сезгә гомумән ярыймы? Бу алдан әйтеп куям, бу рәхәт дуэтларының берсе. Трио. Ир, хатын һәм Таңсылу. Ярый.